Я на сегодняшний день являюсь председателем нашего кооператива Татар-Балы. Я уже имею опыт 15 лет в пчеловодстве, пчеловод второго поколения. Все члены нашей семьи, они вовлечены в это дело. В прошлом году в программе Министерства сельского хозяйства нам удалось выиграть грант в размере 3 миллионов рублей. После того, как мы выиграли, мы построили цех по фасовке продуктов пчеловодства, а также пчелосемьи и оборудование. В этом году мы решили создать непосредственно свой кооператив, она называется Татар-Балы. Мы сейчас ориентировались непосредственно на экспорт. На сегодняшний день подготавливаются все необходимые документы для того, чтобы вывести продукцию. У нас в кооперативе имеются образованные, дипломированные специалисты по апитерапии, как по линии традиционной медицины, так и по линии народной медицины. На сегодняшний день разработали систему умного потребления продуктов пчеловодства. Суть данной системы она заключается в том, что наши апитерапевты сначала составляют анамнез по потреблению, уже определяют, какие именно продукты пчеловодства, в каком пропорции и в каком соотношении нужно потреблять. Сотрудники, работающие по линии народной медицины, имеют официальное разрешение от Министерства здравоохранения. Сотрудники, работающие по линии традиционной медицины, имеют соответствующие сертификаты. Мы разработали экспортно-ориентированный сайт, который ведется на сегодняшний день на 4 языках. На данном сайте можно знакомиться с нашей продукцией, непосредственно заказать его можно, а также можно получить бесплатные консультации по правильному потреблению продуктов пчеловодства. Barchangizga xayrli kun do'stlar, matularim. Siz obloshkadan ko'rdingiz, endi bugun video bal turida bo'lacak. Bu qisqagina video bo'lacak. Nima uchun desangiz, Alloh bersa ularning производстволары yanvar-fevral oylarida ochilacak Ko'kmarada. Андай производство Rossiyada birogina bo'lacak. Men de anda borib ayrim chirashakman. Hali u ochilmagan. Biz bu bari tek tanishtiruv videosi g'inaymi. Ham endi aytib o'tasim kela, biz Şak turunda сөйләштек, шей turunda сөйләштек. Хәзер Татар-Балы. Ничен Татар-Балы? Чөнки алар Вкус Россиядә катнашалар. Тулырак мәгълүмат пост астында булачак. Зинһар тавышыгызны бирегез, яме Вкус Россия. Хәзер кыска гына интервью Язил белән. Игътибарлан карагыз, бик зур рәхмәт. Достлар, сәлам. Сәлам Ринат. Гомумән менә алганда бу безнең Татар-Балы кооперативының беренче объекты дип әйтгәндә, без шушы объектта именно эшли башладык. Bu объект безнең Күпмар районы, Мәшкәре авылында урнашкан. Bu объектта инде безнең бүгенге көндә балны без умарта тотабыз. Үзе безнең кооперативның умарталары бар. Без шул умарталарның балын суыртып, шуларны фасовать итеп бүгенге көндә сату эшләре алып барабыз. Бу урында бал кортларын амшани дип атыйлар инде аны, саклау урыны урнашкан. Bu урында пчелосемья пакетларын ясау бүлмәсе урнаштырдык без. Гомумән алганда безнең бу урында умарта кооперативының эшләрен алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Хәзерге көндә без безнең продукцияларны шул бәхетле кибетләрендә, бүтән вак кибетләрдә табырга була. Договорны подписаттык. Хәзер Валберс маркетплейсына чыгабыз. Biz Минсельхозның Вкус Россия программасында катнашырга булдык. Безнең ул номинация, ул тавыш бирү номинациясе, халык ара тавыш бирү номинациясе. Шушы номинациядә катнашып, без үзебезнең продукциябызның халык арасында танытуын арттырасыбыз килә, халыкка күбрәк белдерәсебез килә. Безнең кооперативның продукциясе бар икәнен. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең кооператив ул Татарстанның умартачыларын берләштерә бер организацияга һәм аларның бөтен Татарстан умартачыларын җитештергән продукцияләрен без инде үзебезгә максат куйдык. Татарстанда түгел, чит илгә дә чыгарып, дөнья күләм белдерер, күрсәтер өчен. Кадерле дуслар, бу безнең әле Ринат белән бергә танышу, аралашу видеосы гына, әле безнең эшнең башын күрсәткән генә видео. Инде Алла берсә, үзегезнең сорауларыгыз булса языгыз, җавапны җиткерербез, җавапларны бирербез. Инде хәзер киләчәктә менә декабрь ае
январь киләсе елның январь айларында инде зур җитештерү цехын ачып җибәрергә исәп торабыз. Мин инде алла бирса менә бу безнең дөрес әйтте Язил, таныштык китә торган видео, чөнки менә хәзер без конкурста катнашабыз, инде татар балы безнең бары тик беренче көн генә калды. Мин тулырак мәгълүмат постасына куячакмын. Алла бирса, икенче производстволар ачылгач, тулы зур сериал төшәчәкбез, авылга барып, шәйләр эчеп, балар ашап, Язилне төшереп, урынында кыш булыр инде, Алла бирса. Матур Алла кышкы бирса, видео булачак. Күкмарада сез белән күрешербез. Хәзер тавыш бирегез, яме? Вкус России, татар балы. Язил, бик зур рәхмәт сезгә. Сорауларыгыз булса языгыз, дуслар, матурларым. Рәхмәт.